Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Суыклар сыный, аномаль салкыннарда әлмәтлеләр җылысыз калган. Бүгенге көндә бу мәсьәлә ничек хәл ителә? Медицина ярдәме якында гына Лениногорскиның Мордва-Кармалка авылында яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Ел башы фаҗигале юл статистикасын ачты. Республиканың көньяк-көнчыгышында үлемгә китергән 3 юл транспорт һәлакәте булды. Кайбер әлмәтлеләр өчен бәйрәм яллары чын сынауга әйләнде. Аномаль түбән температуралы һава торышы аркасында коммуналь системалар зыян күргән. Бүгенге көндә бу мәсьәлә ничек хәл ителә? Алдагы сюжетта. Лилия Гәрәйшина фатирын ноябрь ахырында сатып алган, салкыннар башланганда. Хатын-кыз балалары белән 3 юрган астында йокларга мәҗбүр, чөнки 2 бүлмәдәге батареялар салкын. Туңмас өчен җылыткыч приборы сатып алганнар. Отопления нету, холодно очень. В управляющую компанию обращались, они приходили, уж смотрели, тоже в подвал спускались там. Становится горячая батарея, а потом уже обратно опять холодно. Әлеге проблема белән больничная урамындагы 10-нчы йортта яшәүчеләр беренче ел гына очрашмый. Җылылык бер була, бер югала, яки бинаның яртысын гына җылыта. Мондый вазгыятьтә халык инде бер атна яши. Урынга шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе чыкты. По больничному 10 работы ведутся в подвале, сейчас меняются задвижки. Я думаю, что в течение часа дом запустим, должно быть все нормально. Также параллельно уже и АТС проверяет свою линию. Бәйрәм көннәрендә район башлыгы Тимур Нугумановның Telegram каналының чатына күп кенә шикаятьләр килә. Барлык мөрәҗәгатьләргә дә компетентлы хезмәтләр җавап бирде. Башкарма комитет мәгълүматлары буенча салкын һава торышы сакланганда җылылык һәм су белән тәэмин итү челтәрләре зыян күрергә мөмкин. Барлык гаризалар да чират тәртибендә эшкәртелә. Лениногорскиның Мордва-Кармалка авылында яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Ул сәламәтлек саклау ил күләм проектының беренчел медик-санитар ярдәм системасын үстерү программасы буенча төзелгән. ФАПта беренчел медицина-санитар ярдәме 278 кешегә, шул исәптән 12 балага күрсәтеләчәк. Иске фельдшер-акушерлык пункты 74-нче елда ук төзелгән, вакыт узу белән яраксыз хәлгә килә. Яңа модульле фельдшер-акушерлык пункты заманча таләпләргә туры килә. Медицина ярдәме күрсәтү өчен барлык шартлары булдырылган. Пациентларга беренчел медицина-санитар ярдәмне Гөлнара Исламова күрсәтә. Аның медицина өлкәсендә 33 еллык эш тәҗрибәсе бар. Хатын-кыз сүзләренчә, яңа медицина объектында күбрәк эшлисе килә. Что необходимо для работы, все есть. Новый электрокардиограф дали нам, дефибриллятор, кислородный аппарат дали. Хәзер авыл халкы уңайлы шартларда беренчел медицина-санитар ярдәме ала. Вакцинацияләү, диспансерлаштыруның беренче этабы һәм профилактик медицина тикшерүе. Тар белгечләрнең килү графигы да формалаштырылган. Алар Мордва-Кармалкасында яшәүчеләргә айга 2 тапкыр киләләр. Республиканың көньяк-көнчыгышында үлемгә китергән 3 юл транспорт һәлакәте булды. Аларда 5 кеше һәлак була. Юл фаҗигаләре Баулы һәм Лениногорск районнарында теркәлде. Республиканың көньяк-көнчыгышында үлемгә китергән 3 юл транспорт һәлакәте булды. Беренчел мәгълүматлар буенча Лениногорск-Азнакай юлында Ford автомобиле йөртүчесе куркынычсызлык тизлек сайламыйча каршы як полосага чыга һәм ВАЗ автомобиле белән бәрелешә. Нәтиҗәдә ВАЗ шоферы урында ук вафат була. 7 гыйнвар көнне Баулы районында юл транспорт һәлакәтенә бер юлы 3 автомобиль эләгә. На 1267 километре автодороги М5 Урал Павлинского района 56-летний водитель автомобиля Hyundai Greta по предварительным данным при совершении маневра обгона выехал на встречную полосу и совершил столкновение с автомобилем Lada Granta и ВАЗ-2110. Нәтиҗәдә Lada Granta автомобиленең 49 яшьлек пассажиры вафат була. 5 гыйнварда Баулы районында Казан-Оренбург автомобиль юлында тагын 2 кеше һәлак булды. Lada Priora'ның йөртүчесе Оренбург ягыннан хәрәкәт иткәндә, Казан ягыннан килгән Scania автомашинасы белән бәрелешкән. Җиңел машина йөртүчесе куркынычсызлык тизлек сайламаган һәм каршы як полосага чыккан. Бәрелеше нәтиҗәсендә Priora руле артында утырган шофер һәм пассажиры да ашыгыч ярдәм килгәнче вафат булганнар.
Артқы утыргычта утырган бәлик булмаган кыз җәрәхәтләр ала һәм бөгелмә үзәк район хастаханәсенә озатыла. Аннан ана операция үткәрү өчен Казанга алып китәләр. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юл хәрәкәтендә катнашучыларны юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыра. Әлмәттә һәм районда да яңа ел яллары вакытында юл транспорт хәрәкәтләре булмый калмады. Ял көннәрендә 44 юл транспорт хәрәкәте булган. 2 кеше зыян күргән, 5-се төрле җәрәхәтләр алган, ләкин үлүчеләр булмады. Моннан тыш дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юлларда 12 исерек шоферны тоткарлаган. Габдрахман авылында хәрби хезмәткәр истәлегенә турнир узды. Җирле хоккей командасы якындагы авыллардан килгән көндәшләре белән көч сынашты. Матчта һәлак булган егетнең дуслары, якыннары һәм гаиләсе катнашты. Анда безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Бузда Габдрахман һәм Тайсуган авыллары хоккей командалары. Матч командаларының берсенең уенчысы истәлегенә узды. Айдар Гафаров бала чактан ук хоккей белән шөгыльләнә, 11-нче номер астында уйный. 2022 елның сентябрендә ул мобилизацияләнә һәм хәрби операция зонасына эләгә. Мой муж был замечательным человеком. Мы с ним были давно уже знакомы, прожили замечательную, прекрасную жизнь. Лилияна һәм Айдар Гафаровлар 4 ел бергә гомер итеп калалар. Ире белән танышканчы кыз спорт белән бик мавыкмый, ләкин Айдар командасының тугры җанатарына әверелә. Хәтта махсус хәрби операция зонасында да ул кайгыртучан тормыш иптәше булып кала һәм мөмкинлек булган саен шалтыратып тора. Благодарна ему за все. Ну, знаете, он был, я не знаю, я таких еще не встречала, чтобы всем помогал. Везде всегда был первый, никогда никого не обижал. Просто вот жизнерадостный человек. Әлеге чарага Айдар Гафаровның туганнары һәм якыннары килде. Уздыруны без бик мөһим дип саныйбыз һәм без аны елда уздырырга тырышабыз. Чөнки бу шушы сугышта булган егетләребезнең истәлеген гомерлеккә саклап калырга дип кирәк дип саныйм. Айдар Гафаров узган елның 17 июнендә һәлак булды. Аңа 26 яшь иде. Узган ел ахырында шәһәрдә урам яктырту челтәрләрен реконструкцияләүнең беренче этабы башланды. Урам утларын яңарту эшләре Ленин һәм Герцен урамнарыннан старт алды. Беренче чиратта проектны гамәлгә ашыруга 3500 яктырткыч китте. Икенче этапта тагын 3000-гә якын прибор калдырганнар. Эшләр 2024 елда да дәвам итәчәк. 2023 ел уртасыннан Әлмәттә урам утларын тулысынча алыштыру башланды. Реконструкцияга беренче булып Герцен һәм Ленин урамнары эләкте. Монда заманча яктырткычлар балкый башлады. На второй этап уже перечень улиц формируется. Планируется дозавершить улицы города и частного сектора. 38 улиц включены в программу. Это начиная улицы Герцена, Ленина, Шевченко, Строителей, шоссейные, все улицы, примыкающие Тукая, проспект Тукая, Фахретдина, Чехова. Бүгенге көндә Герцен һәм Ленин урамнарында, Төзүчеләр проспектында, Бигәштән Ленин урамына кадәр Бигәш Төзүчеләр, Ленин Зарипов урамнарының буҗралы юл чатларында яңа яктырткычлар урнаштыру тәмамланган. Шулай ук Объездная урамында Төзүчеләр проспектыннан Техснапка кадәр. Бүгенге көндә 3528 яктырткычның 836-сы алыштырылган. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.